Hayırlı gün güzel hanımlar, kadirli hatın kızlarımız. İsenmisiz hürmetli tamaşaçılar. Uramda yaz jilleri ise yaz ise siziler. Yaz bitlerimizge de hislerimizge de özünün jılısın ire. Yaz sihri kişler bilen kişler көңүнө өтөп кире, жанга, рухка ниндидир көтүлмөгөн кубаныч иңер төсле. Бәхет шатлыкка юл ачылыр сыман. Яз ул өметләр һәм аңлайсыз ниләрдер көтү. Омтылулар, ашкынулар вакыты. Язлар матур дибез. Әйе, мин язларга гашык. Язлар җитсә туган кебек булам яңадан. Күңелләрем ташып назга тула, мин яшәрәм, янам, яңарам. Мин язларга гашык. Шуңа микән йөрәгемдә минем туташ җыр. Күңел кышың мәңге сайрасын дип, битләремә назлы сулышың ыр. Мин язларга гашык. Язлар мине назга түрә, бәхетләргә күмә. Язда шыткан мин бер назлы бүре. Яз гомере кыска димә. Мин язларга гашык. Илназ, әвәлки менә яз хатын кызлар бәйрәме белән башланганга шулай матурдыр. Әвәлки хатын кызлар бәйрәмен үткәрү өчен нәкъ менә шушы яз көнен билгеләү кирәктер. Әйенче бик дөрес әйтәсең. Чөнки сез үзегез дә бит яз белән тәңгәл. Сез серле бер мөгъҗиза кебек. Шагыйрьләр, рәссамнар, философлар хатын кызга карата мәхәббәт һәм рәхмәт хисләрен белдерү өчен иң назлы сүзләр, иң җете төсләр тапканнар, иң акыллы фикерләр әйткәннәр. Хатын кыз образларында иҗатка илһамландыручы гүзәл алихәләрне гәүдәләндергәннәр. Тылсымлы планетларга һәм күңелне җилкендереп янучы йолдызларга алар исемен биргәннәр. Бүген 21 гасырда космик тизлекләр чорында да без нәкъ элеккечә сезгә ихластан сукланып, дулкынланып карыйбыз. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз. Барлык гүзәл затларыбызны чын күңелдән бәйрәм белән тәбрик итәбез. Йөзләрегездән һәм күңелләрегездән шатлык хисләре китмәсен. Бик зур рәхмәт, Илназ. Хәзер әйдә, бүгенге матур бәйрәм белән тәбрикләр өчен сәхнәгә Саба муниципаль районы башлыгы Миннеханов Рәис Нургали улын дәшигәле. Рәхим итегез. Hayırlı günler, hürmetli hatun kızlarımız. Sizin şen көңелдән олы бәйрәмегез белән bütün dünya уянган вакытта, şu әйтеп 100 ел, 110 еллап инде хәзер. Инде бу олы бәйрәмне каршы алабыз һәм кабул итәбез дип әйтергә кирәк. Сезнең менә 110 ел инде җиңеп чыккан вакытыгызга һәм әле без сезне чәчәкләп, şu әйтеп хөрмәт итәбез. Дөресен әйтергә кирәк, дөресен дә гаиләдән алганда o bütün tırmış hatun kızda, kişi de ite, yokta ite, bütün hatun kızda, hemen de kileşek boğun, bizden birinci adımlar, birinci sözler, indi hemen şu şey, bizden hatun kızlarımızga doğru kile, indi tırmışta da, işte de, o kaysa işliğini almayık, balalar bakşasın mektepte mi? Tüp, bizim tağın hatun kızlarımız, bütün ağır işler, medeniyette mi, elinde koysana işini kontrolde tutup şerekereyken, sizden kolda, sizden başka birisi bulup çıkmayı. Şimdi, bana bu tağın bir tapır inandık, uzun yılda, bizden bu pandemiye, bizden zalımızda indi bu günde, bunu bilen beyli, hizmet etken kişilerimiz, şifahanedagi hizmet koyuşlarga, endi sizge ayırım zor rahmet. Anın başında bütünümüzde bundan çıkıp bulmaz gibi giydi.
Бердәм аңышкан аркасында Аллаһка шөкер, исән сау беребезгә беребез карап утырабыз, сөйләшәбез, тормыш итәбез. Сезнең зур хезмәтегезгә бик зур рәхмәт. Чын күңелдән. Төп гаилә эшеннән башка, менә сез үз эш урыныгызда үз вазифагызны булганча, белгәнчә тырышып эшләдегез, эшлисез, инде киләчәктә эшләрсез дип ышанып калам. Шул ук вакытта минем әйтәсем килә, менә юк әйберне булдыру җиңел түгел икән. Шушы масканы гына алсак та. Бернәрсәсе юк инде, но шир башланган вакытта ул әйбердә проблема булып куйды, шуның өчен бер вак әйбер юк дөньяда. Бөтенесе аны игътибарда лайыклы, шуның өчен без беребезне беребез яратып, матур итеп эшләргә язсын. Инде быел безнең туган телне улылау һәм инде безнең арабызда укытучыларыбыз, ул безнең киләчәк буынны белем бирүчеләр, татар телен укытучылар, алар шушы залда, аларга да бик зур рәхмәт. Ана теле иң зур тел, шуның өчен аны һәрвакыт хөрмәтләргә кирәк. Инде безнең районыбыз бүгенге көндә 90-нан артык татар гаиләләре яши. Бүтән милләтләрдә безнең татар телен өйрәнәләр. Шуның өчен инде бу укытучыларга да зур хөрмәтем. Һәм инде районыбызның бүтән баласы исеменнән сезне тоже бәйрәм белән. Бүгенге көндә халык белән эшли торган кеше мин сертификаттан авыл җирлегендәге сертификатларны олем секретарьлар. Аларның эше күренми, алардан башка бер тормышта бармый. Җитәкчеләре җитәкче булып йөри, астагы халык һәрвакыт ризалык. Алар эшләгән аркасында безнең менә районыбызда бер генә эш алардан башка була алмый. Һәм инде тормышлар үзгәреп бара, без инде электрон информационга үзгәреп барабыз, һәм инде аларда ул үзгәреш беренчеләрдән башланды. Алар үзләре генә беләләр, башында инде авырлыклар килде, алар җиңделәр. Аларны сәттән сарда һәрвакыт эшли алалар. Молодцы алар, аларга да чын күңелдән бик зур рәхмәт. Безнең сүзнең кыскасы, чын күңелдән сезне яңадан шушы олы бәйрәм белән инде безнең өлкәннәребез арабызда бар. Алар безне өйрәттеләр, һәм инде бүгенге көндә тәкъдим итеп торалар. Бүгенге көндә безнең хезмәт куючылар үз урыннарыгызда, сез гаиләдән башка үз урыннарыгызда матур гына эшләрегезне башкарып, инде менә безнең радио һәм телевидение сезне турыда сөйләп тора, күрсәтеп тора. Сезне мактап та бетереп булмый, сөйләп та бетереп булмый. Сез бик булган кешеләр. Инде традицион безнең һәрвакытны бәйрәм инде бүләкләребез бар. Аларны тапшырып китәргә рөхсәт итегез. Бик зур рәхмәт котлауларыгыз өчен. Инде без сезне бирегәрәк чакырабыз. Бүгенге чара башында сез экранда Ел хатын-кызы республика конкурсында катнашучы 4 райондашыбызның видеоязмаларын карап үттегез. Республика күләм жюри безнең 4 катнашучыбызны да үз номинацияләрендә җиңүче дип игълан итте. Хатын-кыз ел үрнәге номинациясендә җиңүче дипломы белән Кулланучылар хукукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсенең Саба, Мамадыш, Кукмара, Теләче районнары буенча территориаль бүлек белгеч эксперты Вәгызова Венера Тимербай кызы бүләкләнә. Менә елны монда да ярышырга кирәк. Эштә дә эш кеше өчен эшләргә кирәк.
Birsi avurttu, birsi näsedir buldu. Özügine kaldı. Tağım men başın şirtemeli bütün meseleler boyunca da. Aa, biz rahmet. Malades ol. Бик зур рәхмәт. Сәхнәдән төшмичә биредә калуыгызны сорыйбыз. Хатын кыз аны номинациясендә җиңүче дипломы белән Лесхоз картлар һәм инвалидлар йорты аш-су остасы 5 бала анасы Габдрахманова Гүзәлия Талгат кызы бүләкләнә. Менә нинди булган бүтән яктан да 5 бала һәм инде менә конкурсларда да җиңеп чыгулары. Молодец барс. Сүз әйтерлек түгел. Зур рәхмәт. Мәдәният һәм рухият номинациясендә җиңүче дипломы белән Явлаштау авыл китапханәсе мөдире Галиева Тәгъзимә Габделгази кызы бүләкләнә. Мәдәниятта бик булган алар бүтәнесе дә. Берсенә берсе көннәшеп, ярышып, һәр вакытны ел сайын кемдер җиңә. Алар чираттан куйганнар микән, ничә икән белмим. Но республика алдында алар үзләрен һәр вакытны беренчеләрдән куялар. Молодцылар. Зур рәхмәт. Минем һөнәрем, минем язмышым номинациясендә җиңүче дипломы белән Нырты авыл хуҗалыгы предприятиесе Арташ бригадасы савымчысы Фәләхова Гөлгенә Хатыйп кызы бүләкләнә. Тырышчылыкта үзегез беләсез. Кайда эшләсәң дә, тырышып эшләсәң җиңел түгел эш. Но эшнең нәтиҗәсе дә менә ул безнең районыбызда алдынгылардан сыйырсау буенча да, гаиләдә дә үзенең тормышы белән дә сез күреп киттегез. Һәм инде менә конкурста җиңеп чыкты. Молодец. Булгандан була. Зур рәхмәт. Ел хатын-кызы республика конкурсын әзерләүдә район хатын-кызлар җәмгыяте эшчәнлегендә актив катнашуы өчен Татарстан хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Соба бүлеге җитәкчесе урынбасары Нигъмәтҗанова Гөлназ Рауил кызы бүләкләнә. Үзегез күрәсез, районның киләчәген булдырыр өчен сезгә пример. Давай поддержим. Кул чабып кына түгел. Мен уйлыйм, 1-9 айдан шушындыйлар бөтен зал булыр дип. Шын күңелдән тәбрик итәбез. Ел хатын-кызы республика конкурсын әзерләүдә районның иҗтимагый тормышында актив катнашуы өчен Татарстан хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының Саба бүлеге җитәкчесе Галимуллина Эльмира Эльфир кызы бүләкләнә. Масса күләм мәгълүмат чараларын үстерүдәге казанышлары һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы Саба таңнары газетасы редакциясе хәбәрчесе Галимуллина Эльмира Эльфир кызына Татарстан Республикасының ат казанган матбугат һәм масса күләм коммуникациялар хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. Мен әйтәсем килә, бу сезнең патша инде. Шулай бит инде. Хатын-кызлар иҗтимагый үзәгенең җитәкчесе. Сезнең босс була бит инде. Шуның өчен чын күңелдән тәбриклик. Зур рәхмәт. Инде әйдәгез бергәләп истәлек фотосына төшәбез. Дәвам итәбез.
Мәгариф системасында күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм яшь буынны укыту һәм тәрбияләү эшендә ирешкән уңышлары өчен 1990-2020 елларда Тимыршык урта гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшләгән Миннеханова Минсылу Фәнәви кызы тасыр төзелүгә 100 ел истәлек билгесе белән бүләкләнә. Оқытушыларға оқырға береміз енді қаман китап. Бұлай да көп оқилар еділер. Налар көбірек білген сайын біздің келешек буын көбірек білешек. Рахмет аларға. Сәламәтлек саклау өлкәсендә күп еллык намуслы хезмәте өчен Саба район үзәк китапханәсенең компьютер томографиясы кабинеты табиб рентгенологы Гатауллина Фәридә Наил кызы Саба муниципаль районының мактау грамотасы белән бүләкләнә. Но мында залда отырған бітінізді де пашет грамотасы берге керекті. Но ашыланмағыз енді. Міне хис етегіз, что аңа берген, сізге де берген көк етіп. Сәламәтлек саклау өлкәсендә күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Саба үзәк район хастаханәсенең клиника экспертшы буенча баш табиб урынбасары Гайнуллина Илмира Госман кызы Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Лесник қызы, шуңа шылай. Рәхмәт. Мәгариф системасында күп еллык нәтиҗәле хезмәте һәм яшь буынны укыту һәм тәрбияләү эшендә ирешкән уңышлары өчен Олы Кибәче урта гомуми белем бирү мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы Гафиятова Әнисә Фәнил кызы Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Сәламәтлек саклау өлкәсендә күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Яңа Мишән фельдшер-акушерлык пункты мөдире фельдшеры Зәйнетдинова Гөлшахидә Нигъмәтҗан кызы Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Җирле үзидарә органнарында күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Югары Семет авыл җирлеге башкарма комитеты сәркатибе Шайхлиева Лилия Рафаэль кызы Саба муниципаль районы башлыгының рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Мен алар турында айтып киттем енді. Ауылын тұтқасы деп етірі керек менде алар. Бітінісі мына шуар аша өтсе. Алла ярдәм берсен аларға. Массы күләм мәгълүмат чараларын үстерүдәге казанышлары һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Татмедиа акционерлык җәмгыяте филиалы Саба таңнары газетасы редакциясе хәбәрчесе Галимуллина Илмира Илфир кызына Татарстан Республикасының атказанган матбугат һәм массы күләм коммуникациялар хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. Истәлек фотосына төшәбез. Рәис Нургалиев, сез сәхнәдә калып торыгыз. Біз исә янәдән сәхнәгә Саба район үзәк хастаханәсе баш табибы Марат Рафаил улы Юсуповны да дәшәбез. Рәхим итегез.
күннәр, кадерле хатын-кызларыбыз, хезмәттәшләр, хөрмәтле ветераннарыбыз, бүген алар аз түгел бүгенге залда. Сезне чын күңелдән шушы 8 март бәйрәме белән котларга рөхсәт итегез. Иң изге теләкләрегезгә җиткерәм, теләкләремне сезгә җиткерәм. Салкын, бик зак кышлардан соң бу яз беренче бәйрәме бик гүзәл көннәрнең берсе дип саныйм. Бу бәйрәм сезгә тормыш яме бирсен сезгә, яшәүгә, яшәргә көч бирсен, өстәсен. Нурда гел кыеныкны яшәгез. Бәхетле булыгыз, тәүфыйклы булыгыз, таза сау булыгыз. Бәйрәмегез белән котлап узатсым килә. Сезнең рөхсәтегез белән Рәис Нургалиевичтан арттырып булмый инде, концертны да озан итеп булмый. Шуңа күрә кыскартып карарбыз инде. Бездә генә үзебезнең котлаулар бар иде, рөхсәт итсәгез, шуларны котлап чыгыйк инде, әмма сезнең рөхсәтегез белән. Рәхмәт. Сәламәтлек саклау өлкәсендә күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Саба район хастаханәсенең мактау грамотасы белән бүләкләнәләр. Саба Үзәк район хастаханәсе поликлиникасы җыештыручысы Җәләлиева Мөслимә Авангард кызы бүләкләнә. Саба Үзәк район хастаханәсе терапия бүлегенең палата шәфкать туташы Ибраһимова Фирдәния Мөхәррәм кызы бүләкләнә. Төшеп китми торыгыз. Уртагарак килегез. Истәлек булсын ашабыз. Лесхоз табиблык амбулаториясы шәфкать туташы Нурмөхәммәтова Зөлфия Рәис кызы бүләкләнә. Шәмәрдән участок хастаханәсе терапевт табибының шәфкать туташы Абдиршикова Лариса Наилевна. Әйдәгез, истәлек постына төшәбез, төшеп китми торыгыз. Әйдәгез, алгарак, бирегәрәк килегез, истәлек постына төшәбез, бераз гына алгарак килегез. Бераз гына алгарак килегез. Беләләр алар кайда басасын. Зур рәхмәт. Тәбрикләнешләребез залда урыннарыгызга рәхим итегез. Шуның белән Җитәкчеләребез, әйдәгез. Кадерле коллегалар, бу залда күбегез зур исемнәргә лаеклы. Җыйныгызга биреп бетерә алмыйм пока. Очередь җитәр Алла теләсә. Ә миннән бик зур рәхмәт яме эшләгез өчен, минем белән булган өчен, и шундый әйбәт результатлар күрсәткән өчен. Бәйрәмегез белән. Рөхсәт итсәң бер тапкыр сезне шулы бәйрәмегез белән. Сезгә курыштай сәламәтлек, гаилә бәхете, нинди хыялларыгыз бар бөтен тормышка ашсын. Ниндидер начарлыклар эшләгәнез икән, алар кырыйда карап торсыннар. Яхшылыклар гына сезгә әйләнеп кайтсын. Инде безнең районыбызның бөтен халкы исеменнән сезгә концерт Татарстан Казан җыр һәм бию татар бию һәм җыр ансамбле бергә җырлап, биеп, күңел ачарга сезгә. Хөрмәтләп, Җитәкчеләребезгә зур рәхмәт әйтеп, залдагы урыннарыгызга рәхим итегез. Бик зур рәхмәт. Инде без гүзәл ханымнарга күңелле яллар телибез. Әйдәгез. Уңайлы итеп утырдык, рәхим итеп карагыз.
Сезне сәламли Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Вас приветствует лауреат Всесоюзного и Всероссийских смотров, лауреат Международного Карфагенского фестиваля фольклора в Тунисе, лауреат 43-го Интернационального фестиваля во Франции, лауреат Государственной премии имени Габдуллы Тукая, Ордена Дружбы народов, Государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан. Халык җырлары. Безнең бабаларыбыз тарафыннан калдырылган иң кадерле ва иң бәһале бер мирастыр. Халык җырлары. Халкыбыз күңеленең һич тә тутыкмас ва күгәрмәс, саф ва раушан көзгеседер. Габдулла Тукай.
Солистка Татарстанның атказанган артисткасы Алсина Закфарова. Kızları yıklamagan, kızları yıklamagan, sandığı sayrap çakıra, mandız yağına taban. Garmon oynap bir şeylendim, konduzuna vuranların, yigit kilge şügürüp çıkmay, yıklagan sigen yarın. Ükkeledim sandığı başka, ükkeledim kızlarga, garmon oynap yürüyüm hazır kuttagi yıldızlarga, garmon oynap yürüyüm hazır kuttagi yıldızlarga. Suyutlarımda yandım yanmadım bäğrim kiydim, aşulanmasan özüngni ögüp uyatır idim. Garmon tellerin isili şuna işitmesen bilem nişek, aşılasız ne nişek. Ükkeledim sandığı aşka, ükkeledim kızlarga, garmon oynap yürüyüm hazır kuttagi yıldızlarga, garmon oynap yürüyüm hazır kuttagi yıldızlarga. Ükkelemin sandığı aşka, ükkelemin kızlarga, garmon oynap yürüyüm hazır kuttagi yıldızlarga, garmon oynap yürüyüm hazır kuttagi yıldızlarga. Солист Татарстанның атказанган артисты Фәрит Гафиятуллин.
dostlardan ayırırsam yalnız başımın işlerimin. Siz dostlardan ayırırsam yalnız başımın işlerimin. Ey dostlarım, dostlarım la, dostlarım bəğirlərim. Ey dostlarım, dostlarım la, dostlarım bəğirlərim. Yaş ömürlər iyiyə gilmi böyləgəs qədirlərim. Şu balı dağda tan gülsümünü uyada Tağlandır bizinin gülsüm ayurağın oynata Tağlandır bizinin gülsüm ayurağın oynata Sonra kalsın şapkalar kırılsın Bas elimde gülsün gidenler bilgilsin Basında sonra kalsın şapkalar kırılsın Basında sonra kalsın şapkalar kırılsın Ансамбльнең хор төркеме.
солистка Фарида Калимуллина. Дорогие друзья, за 84 года своего существования наш коллектив побывал с гастролями во многих городах России, а также пропагандировал татарскую культуру в ближнем и дальнем зарубежье. С большим успехом мы выступали на концертных площадках Чехословакии, Югославии, Монголии, Китая, Японии, Франции, Испании, Турции, Греции. И где бы мы ни были, мы всегда стараемся пополнить свой творческий репертуар новыми произведениями и затем с большим удовольствием предлагаем их вашему вниманию. Для вас на сцене русский танец «Субботея». Танцевальная группа ансамбля.
Stretti, stretti, nelle passi amore, la spagnola s'amare così, bocca in bocca la notte di. Stretti, stretti, nelle passi amore, la spagnola s'amare così, bocca in bocca la notte di. Amo con tutte l'anadore che sincere con me delle anime il ventore liber presto veder. Amo con tutte l'anadore che sincere con me delle anime il ventore liber presto veder. Stretti, stretti, nelle spassi di amore, la spagnola s'amarre così, bocca in bocca la notte di. Stretti, stretti, nelle spassi di amore, la spagnola s'amarre così, bocca in bocca la notte di. Солист, заслуженный артист Республики Татарстан Рамиль Хакимов. Прозвучит мексиканская песня «Челито Линдо». Lindo
заповедная даль, свет хрустальной зари, свет над миром встающий. Мне понятна твоя вековая печаль, Беловежская пуща, Беловежская пуща. Мне понятна твоя вековая печаль, Беловежская пуща, Беловежская пуща. Здесь забытый давно наш родительский кров, и услышав порой голос предков зовущий, серой птицы лесной из далеких веков, я к тебе летаю, Беловежская пуща, серой птицы лесной из далеких веков, я к тебе прилетаю, Беловежская пуща. Неприметной тропой, пробираясь к ручью, где трава высока, там, где заросли гуще, как олени с колен пью святую твою родниковую правду, Беловежская пуща, как олени с колен пью святую твою родниковую правду, Беловежская пуща. У высоких берез свое сердце согрев, унесу я с собой в утешение живущий твой заветный напев, чудотворный напев. Беловежская пуща, Беловежская пуща, твой заветный напев, чудотворный напев. Беловежская пуща, Беловежская пуща. Твой заветный напев, чудотворный напев. Беловежская пуща, Беловежская пуща. Солист, заслуженный артист Республики Татарстан Радик Шакиров. На сцене белорусский танец «Веселуха».
танцевальная группа ансамбля. Düşmanlarının işindeler ut yanar Sözünün bilen bilsinler Elisi yeşikeniga Düşmanlarının işindeler ut yanar Parılığanday senin ay gözlerinle Dirligende yüzlerin Şekerlerden temli ay baldan tatlı Süyen diyen sözlerin
Başın kara gözünde kara senin gözüne karasam yüreğim yanar inin. Anıma bakşasından yollu terezellerge doğru Elilesin verilgen mi bütün dünyanın nuru Anıma bakşasından yollu terezellerge doğru Elilesin verilgen mi bütün dünyanın nuru Солистлар Татарстанның атказанган артисткасы Диләрә Палатова һәм Дамир Имамиев.
солистлар Гайса Монасипов, Фәрида Калимуллина һәм Марсель Вахитов.
yemli turunda Jili ferdir elememiz Şuşa bizning jir isminden Jibergen serememiz Hayyacda masum jirge irişe aldı Keşelikli gafet uyla ayga yıl saldı Ayga yıl saldı Şuna göre ayның yüzü Yaktırar ölüşkendiler Bu günü biz gine türgen Ayda bir kütkendiler Hayyacda masum jirge irişe aldı Keşelikli gafet uyla ayga yıl saldı Ayga yıl saldı Gökte yıldız yanıp durar Gümüş nurlar damıp durar Göktemin altının sinişmeyinde Göktemin yuksına yüreğim bugünde Gökte yıldız yanıp durar Yüreğimde şaşıp durar Nige aşkına şulay benim yürek Yarama yollarım benim yürek yarar Nige aşkına şulay benim yürek Yarama yollarım benim yürek yarar Солистлар Фәрида Сунгатова һәм Алмаз Сафин.
Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле. Легендарный государственный ансамбль песни и танца Республики Татарстан. Дорогие женщины, коллектив Государственного ансамбля песни и танца Республики Татарстан поздравляет вас с наступающим Международным женским днем 8 марта. Счастья вам, любви, здоровья, успехов во всем. Бәйрәм белән, кадерле хатын-кызлар. Исәнлек, саулык, бәхет телибез сезгә. Безнең бәйрәм концертыбыз шушының белән ахырына җитте. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз киләсе очрашуларга кадәр. Hörmətli güzel zatlarыбыз, рөхсәт итегез, тагын бер кат сезне яз бәйрәме белән тәбрик итәргә. Безнең инде әйтеп киттеләр, монда хастаханәдә эшләүче, медицина өлкәсендә хезмәт куючы кызларыбыз. Инде нинди сырхау булса да сезгә барабыз. Рәхмәт сезнең көндәлек хезмәтегез өчен. Шулай ук безнең татар теле һәм татар әдәбияты укытучылары, сез безнең ана теленә мәхәббәтне безгә иңдерүчеләр. Рәхмәт сезнең хезмәтегезгә. Бу өлкәдә безнең тагын да эшлисе бар әле сезнең белән. Һәм инде әйтеп киттеләр безнең сәркәтипләребез, бөтен җирлектәге эшне алып баручылар дип әйтсәк тә буладыр. Барыгызга да зур рәхмәт, барыгызны да тагын бер кат бәйрәмнәр белән. Бүген без тамаша кылган коллектив, бу инде республикабызның, милләтебезнең традицияларын, милләтебезнең мәдәниятен саклап калып һәм иң югары ноктада алып баручы коллектив. Сезнең коллективта зифа буйлы, берсеннән берсе шибәр, матур, талантлы кызлар бар. Без сезне шулай ук якынлашып килүче кызлар бәйрәм белән тәбрик итәбез. Рәхмәт бүгенге тамаша өчен, рәхмәт матур биюләр өчен. Рәхмәт сыйфатлы җырлар өчен, рәхмәт чын тере музыка өчен. Мин уйлыйм, барыбыз да монда рәхәтләнеп ял иттек, рәхәтләнеп тамаша кылдык һәм тагын бер кат алкышлап алыйк инде. Рәхмәт. Хөрмәтле гүзәл затларыбыз, алга таба да, алдагы көннәрдә дә үз эш урыннарыбызда матур гына хезмәт куеп, шушындый бәйрәмнәрдә генә очрашырга насыйп булсын. Исән-сау кайтып җитегез. Рәхмәт барыгызга да.